Әне көтөге уята. Салқын ауыл иртәсе. Таң йокысы бигрәк татлы. Ничек тырап китәсе. Әни сыйыр сауганчы тагын изрәп китәсең. Бигрәк тәмле. Әнкәй мескен тиргәсәсең, тиргәсен. Шаклы үлән эсләреннән ярым йоклаган килеш, көтү куып кайтасың. Зур эш майтарган имеш. Мич артында мендәреңнән йокы тәме китмәгән. Юрган астына шыласың. Әле йоклап бетмәгән. Үсә төшкәч, кич утырып, тагын таң аттырасың. Тырыр вакыт та җиткән. Каяра аптырарсың. Кеше йортында килешми, назланып ятып булмый. Килен булып төшкәч тә ул йокы тагын туймый. Төне буе борсалана, сабыена ни булган? Баш төртергә тагын җай юк. Ап-ал булып таң туган. Инде үз балаларың сыңаралар төннәрен, тагын туймый кала йокы, мәлҗерисең көннәрен. Җитә икән шундый мизгел, инде йоклап та булмый. Күзләр ачык, керфек какмый, баш нидер һаман уйлый. Эх, дисең, теге чактагы татлы йокылар кая? Туймаган йокылар туйган. Гомер шул узып бара.